Восстание, таныш урам. 48-ші бина, 17-ші гимназия урнашкан менә шунда. Шәшәк тотып килә киткәннәр дә, монда һәркем көтеп алган кунак. Мөгаллимнәр монда профессионал, укучылар тәрбияле, тыйнак. Дөрестән дә нәкъ шулай. Гимназиябез классик язучы Галимҗан Ибраһимов исемен йөртә. Заманында 89-нчы номерлы татар мәктәбе булган ул. Шул мәктәпнең укытучылар коллективы үз хезмәт хаклары хисабына язучының бюстын ясатып алганнар. Гимназиябез каршындагы бюст безне, ягъни яраткан укучыларын көндә кылач җәеп каршы ала, моңсуланып озатып кала кебек. Гимназиянең тарихына күз салсак, монда халкыбызның күренекле шәхесләре Фирдәвес Әхтәмова, Алсу Гайнуллина, Венера Ганиевалар белем алган. Роберт Миңнуллин, Әнвәр Хуҗиәхмәтовларның да шишмә башы моннан башланган. Гимназиябездә Галимҗан Ибраһимовның музее эшли. Ул Татарстанда бердән-бер булуы белән бәхәссез. Үзе исән чакта Роберт абый Миңнуллин гимназиябездә Шәүкәт Галиев музей почмагы ачу турында хыялланган иде. Нигә дисәң, шагыйрьнең 4 баласы да монда укыган. Сөенечле хәл. Роберт абыйның хыялы бу уку елында тормышка ашты. Шәүкәт Галиев исемендәге татар теле һәм әдәбияты кабинетында шагыйрьнең музей почмагы ачылды. Игътибар итсәң, кырмыска оясы кебек гыжли безнең гимназия. Дәресләрдә бик тырышып укыйбыз. Гаҗәп түгел, быдыйлар, тыдыйлар бик сагынып көтә бит безне. Инде кыңгырау әпипәне уйнауга кем кайда? Кем өстәл теннисы янында, кем шахмат өстәле артында, кем җырлый, ә кемдер ашханәгә йөгерә. Мактанырлык уңышларыбыз да күп. Олимпиада, конференцияләр, сәхнә җәүһәрләре, халыклар дуслыгы фестивальләре, төрле бәйгеләрдән дә читтә калмыйбыз без. Татар кызы, татар егете, шәһәр бәйгеләрендә дә укучыларыбыз гимназияданын горур яклый. Озын сүзнең кыскасы, иң яхшы гимназия ул безнең гимназия.